Әни неден 50 яшында үлді ол, миңа 5 яш иде. Әти әниден 2 жылға кішірек. Оңарға неше 49 едеме ол өлгенде, әниге 50 еді. 48 яшында қалды тұл, 6 бала білен. И башқа иленмеді. Онда ол қатынлары соғыштан соң, конечно, ирлер керек болған, но башқа ұя қырмым дейді. Балаларны таратмым дейді. Мына шушы авайны илендірділер. Мына мен жеңгей білен өстім енді. Бір неде, бір жұртта анда өзлерінің 6 бала, мен шунда, әти шунда, кез балар бетінде. Шунда кішкенейді, мұнда пешеде бар әлі. Дәжібден жеңгей мұнда білімді безейдінде, білімді ағаш қарауаттар айды, шунда қойсы сәке бойына жаталар еді, әланда нейді, Сукыр әбейді атырды. Жеңгейнің анасы Сукыр әбейді бізді болды. Шунда мәсі сыйырларны да біз ойымызырға еге кіртәлер еді, сарықларында кіртәлер еді, қаз нелері де отырайды пеш артында. Күңілейді. Нешінші жылда туған сіздің әтейіз? 906 жылда емегіз? 1906 жылдан да. Соғышқа, нешінші жылда соғышқа кеткен мекен? Мұнда жазған оғанында. 41-де кетті бұға yok. Кеттім деген, 43-те осы раненый болып, дегені қойды. Мұғыластарында бар. Дегенде бар ол. Автобиографияда. Мына 6 жылда тудан деген. Так, 30-й. 40. Міне. 40-шы сенбәрі 40 август айында. Август айында алына отделом. В августе 41 года был мобилизован в советской армии, где участвовал в боях против немецких оккупантов. И за храбрость в бою орденом награжден, был награжден орденом Красная Звезда. Вот. А уже в июле месяца 42 года прибыл из советской армии по ранению и стал работать уже колхозда. Она теге фото жіберген едім бет. Мына шул нелер енді, мында сонап кеткен қоя эшлегенлерин, продавцом, учетчиком, звеновод. Получил медаль за высокий урожай. В 47 жылда работал учетчиком, секретарем парторганизации. В июле 50-го после укрупнения колхозов, колхозларны ите башлаган инде. Аннары көші чүте алында колхозлаштыру нейіне де чакырганнар, анда эшлеген. Вот шул под следствием не состоял деген, не состою деген. В плену оккупацияда не был деп аларында жазып партийный был гастан бетінде бекне. И из родственников тоже никто не был такой деген. Нешінші жылда өліп кетті дейсіз? 89-да, 89 жылда 83 яшында. Ояғын кестіріп қайтқан енді, шынан соң қайтты емегіз? Да, ояғын кестіріп қайтты. Мен онда шақлағанда, уже бір аяғында нетіп. Ол сөйледір ме соғыш турында истеріклер? Соғыш турында ол вұнукларға сөйлейді. Бізге ол сөйлемеді бірді. Вұнуклар онда үсте бетінде вұнуклар, оларға сөйлейді. Теге біраз қопқалапты алғаштын енді, тіл ашыла, оларға қаман нетейді. И түнне шулай нетіп, нәрсе ұраты ел. Бой деп мен әстеді шындай саташықта неткәлейді әлі. Бой деп емегіз? Да. Нешектір мұна нелер, племенниклар сөйлейлер. Яшсақта бетінде бек ескетмеген. Исен вақытта көбірек яздырып қалдырға болғанда. Ол вақытта ойламайсың бет. Әлі қаманда әтейгіздің батырлығын құрмет етіп? Құрмет етелер, бүтін ауыл халқы
бик каты хөрмәтләп искә ала аны. Конечно, Никита Михайлович, аны Никита Михайлович җирделәр инде. Фамилиясе ничек әле? Михайлов. Михайлов Никита Михайлович. Никита Михайлович, да. Несе, именно аның ниләре дә инде, внуклары да, Гена абыйның кызлары, безнең бер абый и 5 кыз туган без булдык. Ага. Менә шул абыйның бер малае Афганистанда булды, служить кайтты. Афганец, медальләре бар. Берсе Чечняда служить итте. Тагын бер малае бармады ул, не буенча аны. Слух буенча шунда алмадылар аны. Тагын 5 малай ишек азында алар иштеләр. Гена хәзер шул Афганда служить иткәне бик актив авылда. Бөтен мероприятиеләр, бөтен диләрне ул уздыра. Менә памятник безнең авылда жасадылар. Кайбыш районы Янсурин авылы имегез? Да. Шул памятникны авыл колхоздан нидән сельсоветтан бер тиен акча бирмәделәр. Үзебез халыктан җыйдык добровольно кен күпме бирә ала. И менә шулар белән бик матур памятник төзеп куйдылар безнең авылда. Бу сугышта, Бөек Ватан сугышында булганнар хөрмәтенә төзелде. Да. Кем үлеп калган, кем исән кайткан. Бөтенесе список бар. Авторитет ясады менә шул Геннадий Вальтерсинде билмән много әтинеке бик тырыш, бик актив. Менә хәзер бу май бәйрәмен ул тоже чоп җирдәнде аны нитерсен. Без обычно бәйрәмнәрне нидә уздырабыз иде. Шул күрше сельсовет авылында иске тәрбиттә. Бу ел бармыйбыз диделәр. Авылдашлар. Үзебез уздырабыз. Клуб бар, нәрсәгә нитергә инде. Җырлаучылар бар, биючеләр бар дигән гармончы бар. И бармадык даже шул иске тәрбитләр үткәләгәндә безгә килмәдегез дип. Бөтен бәйрәмнәрне анда үткәрә торган иде. Быел уже җитте диләр. Шул үзебездә үткәрә башлыйбыз. Һәрбер авылның үз бәйрәме имегез? Без янәшәниләр булса да, инде менә күрше авыллар булса да, барбер бераз сөйләм алышына. Бездә менә нидә башка крашнада нәнәй дип нитәсенне, без әню диюбез иде. Әню, әчу, дәҗу, менә шундый ниләр. Дәдә түгел дәҗу. Менә күрше авылда әню, әчу. Хәзерне хәреф белән хәреф өстәлә имегез? Да. Без һаман ничек булган, әню, әчу шулай. И крестныйлар тоже. Менә Хазисановада рус нәрсәләр, рус халкы диләр монда. Әллә ничек диләр инде. Крус халкы менә стада шулай инде. Бездә куманю, кубачу диләр. Куманю, кубачу. Кубачу да. Безнең ниләр, крестныйлар инде шулай. Бик интересно. Я һәрбер авылның үз сөйләше, үз ния булган бит инде. Ну мен көбесен, конечно, яшьләр хәзер бик керәшенчә сөйләшмиләрдер. Ну мен кайтсам да, китсәм дә, бөтен җирдә татарлар белән дә бөтен җирдә үземчә сөйләшәм. Сез инде Казанда күптән торасызмы? Күптәннән инде 66 елда килдем дә инде мен институтка 4 ел укып бетердем. Аннары бетергәннән соң бит әле направление белән нигә Подберезьегә ярты елга эшләдем мен анда укытучы булып. Аннары Киевгә чыктым инде, Казанга алып китте. Менә шуннан бирле Казанда 70 елдан бирле инде. Казан